На страницах 54-55 изучаем татарский алфавит. А, аю, этеш, б, бака, в, вагон, г, гүмбе, д, дүйе, елан, ё, жираф, ж, жилек, з, зебра, ишек, кыскай, юзак, к, күбәләк, л, ләкләк, м, маймыл, н, нарат, ң, о, оя, өстәл, п, песи, р, рәссам, с, сыер, т, тиен, у, урындык, ү, үрдәк, ф, фил, х, хат, х, һәйкәл, ц, циркуль, щ, шие, ш, шалкан, ш, щетка, калынлык билгесе, нечкәлек билгесе, алыс, эт, ю, юлбарыс, я, ябалак.